Hayırlı kеш, hürmetli televizor kardeşler, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırılarını devam ede. Efirda sizden kelgen qutlov xatlары boyunca tizilgen Jırım Sina Bulegim tapşırığı. Qutlov xatlары ile sizni men Liliya Shaymiyeva tanıştıramın. Jir yüzündегі en kaderli kişimiz, Ulu Şokmak oğlunda yaşavışı eniyemiz Shakirova Enüze Ferit kızına 9. mayda 60 yaş tuldu. Kaderli eniyemiz, biz seni ihlas көңілден юбилейің білән тәбрик етебіз. Сиңа құяшлы күннәр, ғөміріңнің шатлықлы, бәхетлі мезгілләрдән генә торуын телибез. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, ғөмерең бәхетле булсын. Тормышның кадерен біліп, тәмен біліп яши кадерлебез. Кешеләргә бары яхшылык кына теләгән самими карашы, яшәргә көч истей, тормышка мәхәббәт уята. Әни, безне үстереп кеше иткәнең, тормышта үз урыныбызны табарга булышканың. Яқты езің, мәрхәмәтле йөрәгең, киң күңелең өчен мең рәхмәт сиңа. Без әниебезнең ихтияр кешенең нык булуына, түземлелегенә, сабыр булуына сокланабыз һәм аның белән горурланабыз. Киләчәктә дә бәрәкәтле тормышта без балаларыңның кадер хөрмәтен тоеп, хәләлең Мирзаян абый белән бәхетле гомер итәргә язсын. Аккан чишмә төсле шелтер-шелтер, гомер ага исең китмәсен. Бәхет, шатлык, сәламәтлек шул шишмәдәй аксын, кипмәсен. Йөзләреңә тормыш сырлар түгел, ай бизәге генә төшерсен. Ни теләсәң бар да кабул булсын. Син бәхеткә ия кешесең. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда иебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле әни изгәчә. Син яратып балаларың Ралиф Светлана, Илүзә Илгиз, аныкларың Сөмбел Ралина. Бу теләкләргә Мирзаян абыйда кушылып төгәлләнә, безгә килеп ирешкән котлау хатында. Хөрмәтле Әнүзә апа, туган көнегез, юбилейгыз котлы мүбәрәк булсын.
Бүгін туған көннәрен гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемнең иендә булган күңелле, сөенечле мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез.